Мына характері белән шулай бездән аерылып торган күрәсең, яннан яше дә зур, дөнья күргән кеше. Егет кеше все-таки. Барыбызга караганда егет кеше. Тормышны күргән ниндер язмыш булган аларда. Безнең язмыш юк инде. Без бит гүлләр күр, гүлләр сыман. Вади гүлләр бар. Гүл ничек үсә? Расадан гына. Ягъни сыңа су ситсәң, Алабутта димәкче буласың инде безне. Алабутта да түгел. Шуңа күрә башта Туфанга бер инде игътибарда юк иде. Ләкин мен әйтәм, шул Ричард Риттине караганда минем күңелдән ничек тукта бит бу артист дигән фикер туды шуңа. Карам әйтәм, ничек менә шул бармаклары менә булар. Йөзе шулай дип, сәхнәләр шундый әйбәт барды. Ну менә театрдан киткәчтен мин аптырадым, мин белмәдем бит. Ни өчен киткәнен аның. Һәм нәрсә белән нигә инде бөтенебез кайтканда ул юк. Менә бөтен кеше кайтырга тиеш бит инде. Ә ул мин театрда Туфан юк. Мин менә Yok. Аллар әйтмим, беренче киткән. Азат дигән Беренче сокращение булды бит. Мин аларын белмәдем, ну сокращениелар. Рәшидә балар бит яратмады инде Туфанның теле барып җитә иде инде. Шуннан хәзер бетерәм ия, фикеремне. Шунда шуңа күрә башта мин әле аңламадым да. Ну менә күрәсең, табигатьтә кешеләр ичке дөньясы бой булган. Берәү булса, конечно, театрдан киткәч, аның дәрәҗәсендә бәхетсезлеккә чыгар бит. Менә иң зур ние кешелеклеге һәм кеше шушы фаҗиганы җиңүе. Чөнки язмышы, фаҗиганы язмышны кирегә әйләндереп, чын талантны ачуы. Миңа шусы гына кадерле. Потому что әйтәм бит, менә сез без алдына китергез, 5 ел буе иптәшләрем белән бергә укыды да, син театрдан кит. Бик яшь вакытта аның күп тәэсир иткән әйбер булды, бер ничектә. Истәп бер әйтмәде. Миргалим белән ана кем Хәмзә гафу итмичә җирдән. Без гаепледек, безне гаепләр. Шуңа күрә менә күңелдә нәрсәдән фикеремне бетерәм. Менә күрәсең, кешедә ичке дөньясы җиңүгә үҗәтлек кенә түгел, тырышып, үзенең бездән ким түгел икәнен исбат итү кирәк. Именно менә бездән ким түгел икән. Артык икәнен белгән. Артык икәнен белүне әйтмим мин, аны кыстырмыйм, чөнки сәхнә икенче әйбер ул. Язу бөтенләй икенче әйбер. Ләкин монда бер фикер туа, әйтәм бит, менә шушы әйбер все-таки кешеләргә талантын ачырга ярдәм итә. Менә ичке дөньясы аның шушы җиңүгә салынгач, күтәрелә һәм үзеннән үзе кешене өскә ыргылдыра. Менә шушы әйбер белән ул бездән аерылып торды. Человек родился в нужное время и в нужном месте. Вот Туфан как раз тот человек, который родился в нужное время и в нужном месте. То есть пошла волна демократии, когда можно было выражать мысли, иначе он бы сидел в тюрьме, если бы раньше родился. Да. Если бы позже родился, уже неинтересно было бы его мысли. То есть он как раз в том отрезке времени, когда он был востребован со своими мыслями, своим характером, все такое прочее. Дальше. Это как личность, я имею в виду политическая личность, как драматург. Драматург, если бы в театре Камала не было бы вас, Щелкинцев, если бы не было режиссера Марселя Фарида, то Туфан не звучал бы точно так же, как Мигзелинский, Тинчурина на этом уровне. Он прозвучал как великий драматург благодаря камаловским актерам. Это 100%. Это любой человек вам скажет. Режиссер. Это вот я и говорю. Галия-Бану была премьера Галия-Бану, когда вы играете. После премьеры мы встретились с Туфаном, и я говорю, ну как? Я говорю, Туфан, какой ты счастливый. Пьеса-то так себе. Ну я говорю, ну как сделано? Как актеры сыграли, как режиссер поставил. Вот я говорю, вот когда можно из посредственности сделать такое, говорю, великое произведение. Он меня карада. Айтасың, слушай, Серьезно айтасың, сен или издевкама деп қараған енді сен? Ну да, но на самом деле пьеса не ахти, а пьеса, спектакль-то уже звучала, представляете? Аузына ашып қарадық бұл пьесаны. Сіз бит анда нешек ойнадыңыз, нешек режиссер қойылғаны, музыкальное оформление. Разве в другом театре могли эту пьесу так поставить, чтобы аузына ашып тыңларға қараған? Дұрыс бит айтам.
Biz anda oynamasak da Bizning bileler. teatrda, bizning Шығып басуына керек Шулай. Ул пьеса бик башланган безгә, шуңа. Шуңа күрә әйтәм бит, мен әйтәм, менә пьеса булай караганда кадәр күтәрелке түгел. Ә менә шул режиссер Фарид Бикчентаев ничек яхшы куелган. Кружева, как будто плетеные кружева. Нигде ничего не придерешься. Менә шуңа күрә, конечно, менә Равиль син әйткәнчә, синең мысль буенча. Все, он был вовремя родился и вовремя ушел. Он пришел, когда надо было, и когда надо, и ушел. На коне он ушел. И вот это вот, конечно, можно только по-хорошему позавидовать. Если каждый из нас вот так вот будет жить на коне и идет на коне, правда? Дөрес.